Балаларга тәрбие берген укытучылар ата-аналарга караганда тирәнрәк хөрмәткә ия, чөнки әти-әниләр безгә тормыш бүләк итә, укытучылар исә игелекле тормыш бүләк итә. Борынгы грек фәлсәфәчесе Аристотель шулай дип әйткән. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда. Көчләрен сынап карау Татарстан чыгарылыш сыйныф укучыларының әти-әниләре ни өчен бердәм дәүләт имтиханын үтәргә булдылар. Инглиз махсус мәктәбен тәмамлаучылар аңа зур ихтирам белән карый. Сүз кем турында икән? Балалар җырлары Голливуд актеры Россия балалар җырларын һәм мультфильмнарын ни өчен яратып тыңлый? Татарстан ата-аналары үзләрен бердәм дәүләт имтиханын тапшыручылар ролендә сынап карыйлар. Республикада бергә тапшырабыз бөтен Россия акциясе узды. Республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин да катнашты. Ул Яшел Үзәннең 11-нче мәктәбендә рус теленнән имтихан тапшырды. Ата-аналар үзләре дә дәүләт имтиханы кагыйдәләре, биремнәре белән таныша алыр өчен акция 7-нче тапкыр үткәрелә. Аларга рус теленнән имтиханның кыскартылган варианты бирелде. Барлыгы 7 бирем һәм кыскаенча язырга кирәк иде. Акция республиканың барлык мәктәпләрендә диярлек узачак. Татарстанда быел 16 меңнән артык чыгарылыш сыйныф укучысы бердәм дәүләт имтиханын тапшырачак. Эльвира Җамалетдинова ата-аналарның сәләтләрен күреп кайтты. Өстәлдә карагили, каләм һәм кагаз. Ата-аналар рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы тапшыралар. Егыга әзерлек барышында балаларның белемнәре генә түгел, ә дөрес психологик караш, үз көчеңә ышаныч та зур роль уйный. Бу эштә чыгарылыш сыйныф укучыларына гаилә генә ярдәм итә ала. Шулай Анна Павлова 2 ел дәвамында улына егыга әзерләнүдә ярдәм итә. Ул аның белән бергә белешмәлекләрне өйрәнә һәм тестларны чишә. Аның сүзләренчә, имтихан вакытында иң кыены дулкынлану, җиңеп уйларыңны җыю. Үзең килдең кебек, әмма мәктәпкә керәсең һәм менә шундый бераз нерв хәле. Шуңа күрә балаларның имтихан вакытында кечкенә генә мандражы барлыгын аңлыйбыз. Бергә тапшырабыз бөтен Россия акциясе быел 7-нче тапкыр үткәрелә. Аның төп максаты ата-аналарга үз тәҗрибәләрендә ЕГЭ кагыйдәләре, процедурасы һәм биремнәрне белән танышу өчен уникаль мөмкинлек бирү. Шуннан соң алар үз балаларына аларны аңлата алачак. Имтиханнар алдыннан дөрес көйләнергә һәм артык психологик киеренеклекне киметергә ярдәм итәчәк. Әти-әниләргә теләгем шул, теге балаларны укытучылар ягыннан да, әти-әниләр ягыннан да теге каты басым ясап, язмасаң битте баш, без бик теге гәртләнәчәкбез дип җибәрмәү, киресенчә син булдырасың, синең барысы да килеп чыгачак, син темаларны беләсең, без сиңа ышанабыз дигән теләкләр белән ЕГЭга балаларны җибәргә кирәк. Ата-аналар белән бергә Яшел Үзәннең 11-нче мәктәбендә имтиханны мәгариф министры Илсур Һадиуллин да язды. Акциядә катнашучылар теркәлүдән башлап бөтен процедураны үттеләр. Имтиханнарда укучылар кебек үк алар телефоннарын, шәхси әйберләрен тапшырдылар һәм бланкларны тутырдылар. Мәктәпне тәмамлаучылар ЕГЭ вакытында сыйныфта 3 сәгать ярым үткәрергә тиеш. Аларның әти-әниләренә 1 сәгать эчендә 7 биремне кыскача җаваплар белән үтәргә һәм тәкъдим итәргән текст буенча мини-сочинение язарга туры килде. Менә рус теленнән бүген әти-әниләр язарга тиеш инде. Ничек итеп безнең балалар имтиханга киләләр, ничек итеп әзерләнәләр һәм аңа нинди авырлыклар бар. Авырлыклар юк, әгәр дә бала 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр укый икән, әзерләнә икән, тырыша икән. Авырлык килеп чыга шул чиракта, әгәр дә укучы әйтергә кирәк 11-нче сыйныфны тәмамларга 2 ай калгач кына керешә икән әзерләнергә. Яшел Үзән районы башлыгы Михаил Афанасьев та рус теленнән ЕГЭ язды. Имтихан алдыннан ул дулкынлану кичермәде. Аның сүзләренчә, ЕГЭ ул һәркемгә үтәргә кирәк булган тормышның бер этабы гына. Аны мәктәптә укыган һәркем җиңәчәк. Моның өчен системалы рәвештә алдан әзерләнергә һәм үз белемнәреңә ышанырга кирәк.
У меня 3 детей. Минем 3 балам бар. Кимдир инде бердәм дәүләт имтиханын тапшырган инде, кемгәдер бу әле алда. Бу акция ярдәмендә үз үрнәгебез белән без аларга бер нәрсәдән дә куркмаска, үз белемнәрен күрсәтергә кирәклеген аңлатабыз. Минем рус теле һәм әдәбияты буенча катыгы укытучым бар иде. Мин имтихан тапшырачагыма һәм укытучыма кызыклык китермен дип ышанам. Татарстанда 2023 елда рус теле буенча егыны 15 меңнән артык 11-нче сыйныф укучысы язарга тиеш. Имтиханнар үткәрү пунктлары барлык таләпләр буенча җиһазландырылган һәм процедурага әзер инде. Педагогик династия вәкиле Татарстанның халык укытучысы һәм тулайым алганда иң яраткан укытучы. Инглиз теле укытучысы Елена Дроздованың дәрәҗәләрен тизеп китсәң күпкә китәргә мөмкин. Ул 39-нчы мәктәптә эшли, анда балалар инглиз телен тирәнтен өйрәнә. Без остазлар, укытучылар турында репортажлар циклын дәвам итәбез. Укытучы һәм остаз ялына безнең программада махсус рубрика Татарстанның иң яхшы укытучыларының һөнәри тормыш юллары турында сүз алып барабыз. Елена Анатольевна мәктәптә 40 елдан артык эшли, гаилә педагогик династиясенең гомуми стажы 5 тапкырдан артык. Әмма барыннан да элек Елена Дроздова шәкертләре белән горурлана. Эльвина Минабетдинова дәвам итәр. Остаз һәркемгә кирәк. Үз тормыш юлын башлаучыларга да, иң тәҗрибәләргә дә. Елена Дроздова Казанның 39-нчы мәктәбендә инглиз теле һәм әдәбияты укытучысы. Кемдер өчен остаз булу турында ул ишетеп кенә белми. Елена Анатольевна гаиләсе укытучылар династиясы. Аларның гомуми гаилә стажы 229 ел. Елена Дроздова үзе инде 43 ел укыта. В моей семье много учителей. И воспитатель. Минем гаиләдә укытучылар һәм тәрбиячеләр күп. Мөмкин укытучылар да түгел, тәрбиячеләр. Минем әбиемнең әнисе 46 елда Татарстан Республикасында беренчеләрдән булып үзенең 10 һәм 2 тәрбиягә алынган баласын тәрбияләгәне өчен Герой ана исемен алды. Һәм алар барысы да сугыш вакытында сугышканнар, эшләгәннәр, кемдер һәлак булган, кемдер фронттан кайткан. Кто-то вернулся с фронта. Елена Дроздованың гаиләсе ул электән үк укытучылар династиясы һәм бүгенге көндә дә шулай дәвам итә. Шул ук мәктәптә аның 2 кызы укыта, икесе дә инглиз теле укытучылары. Моя мама всю жизнь была учителем математики. Минем әнием математик укытучысы иде. Безнең гаиләдә укытучылар күп. Кызларым безнең мәктәптә инглиз теле укытучылары. Безнең үзенчәлекләребез шунда ки, без барыбыз да диярлек Казанның Вахитов районында инглиз телен тирәнтен өйрәнүче 39-нчы мәктәптә укыдык. Укытты һәм укытабыз. Шуннан фәнгә дә мәхәббәт, шуннан һөнәргә дә мәхәббәт. Любовь к предмету, отсюда и любовь к профессии. Күпләр укытучы булырга һәм мәктәпкә кире кайтырга теләми, ләкин 39-нчы мәктәп укучылары түгел, мәктәпкә укытучы буларак кайту монда гадәти күренеш. Бүген биредә 39-нчы мәктәпне тәмамлаучы 14 кеше укыта. Шул исәптән Елена Дроздова. Do you like sweets? Yes, I love sweets. Халык ара фәннәр академиясының мөхбир әгъзасы, 3 тапкыр безнең иң яхшы укытучыбыз гранты иясе, елның хатын кызы сыйныф җитәкчеләре конкурсында җиңүче, ат казанган укытучы, республиканың халык ара укытучысы һәм башкалар. Бу барысы да Елена Дроздова турында. Это не совсем не скромно, потому что звание и заслуг Бу бик получают. тыйнак түгел, чөнки исемнәр һәм казанышлар бик күп булып чыга. Студентлар практик үтәргә килгәч, университет укытучылары миннән алдан ук студентларга барлык регалияларымны да әйтергә сорыйлар. Алар укытучыларның шундый югары исемнәр алу мөмкинлеген аңласыннар өчен. Получить вот такие высокие звания. Әдәплелек, укымышлылык, башкалар турында уйлау һәм әйберләргә тирә-яктагы күзләре аша карау усталыгы. Елена Анатольевна үз укучыларында тәрбияләргә тырышкан сыйфатлары. Чыгарылыш сыйныф укучыларының озак вакыттан соң игътибары укытучы өчен төп бүләк. Вот посмотрите, в каком красивом кабинете мы сейчас с вами находимся. Это тоже подарок. Подарок от моего ученика. Менә хәзер без сезнең белән нинди матур кабинетта булуыбызны карагыз. Бу да бүләк, минем укучымнан бүләк. Менә бу ачык панель мәсәлән, безнең ачык китапханә. Бу минем беренче сыйныфны тәмамлаучы Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Сережа Колунов. Балалар монда киләләр, чөнки аларга монда яхшы иде. Көн саен без укуны тәмамлаучы укучылар
дусларыбыз белән очрашабыз. Бу безнең төп бүләгебез. Әгәр алар безне хәтерлиләр, кунакка киләләр, уңышлары белән уртаклашалар, авыр минутларда киңәшләшергә телиләр икән, моның өчен укытучы эшли. Ради этого учитель работает. Елена Анатольевна сүзләренчә, һәркем теләсә кайсы вакытта үз укытучысына мөрәҗәгать итә алуын белергә тиеш. Аңа шатланырлар һәм мөмкин булганча ярдәм итәрләр. Учитель – это, безусловно, психолог. Учитель – это ученый. Учитель – это... Укытучы ул әлбәттә психолог, укытучы ул галим, укытучы фәнни җитәкче, методист, актер, диктор, клоун, авыр вакытта яратучы. Укытучы ул әни. Это та жилетка, в которую можно поплакаться. Учитель – это мама. Елена Дроздова сүзләренчә, укытучы үзенең шәхесе белән, үзенең битараф булмавы белән, үзенең ничек күренүе һәм аралашуы белән тәрбияли. Год наставника и воспитателя. Ведь наставник – это не обязательно наставник молодых учителей. Остаз һәм тәрбияче елы. Остаз ул яшь укытучыларның остазы гына түгел. Бу балаларның остазы. Без үз шәхесебез белән, үзебезнең битараф булмавы белән тәрбиялибез. Ничек сөйләшкәнебез белән, үзебез турында сөйләгәнебез белән, нәрсә укыганыбыз, алар белән ничек аралашуыбыз һәм ничек күренүебез белән. Һәрбер адымыбыз балаларның берәрсенә истә кала. Бик еш ниндидер традицион кичәләрендә берәрсе килеп, Елена Анатольевна, ә сез хәтерлисезме? Сез менә шулай дидегез һәм шулай дидегез. Мин хәтерләмим. Ул гомер буена истә калдырган һәм әйтә: Елена Анатольевна, ә мин бит хәзер балаларыма шулай дип әйтәм. Так, я не помню. А он запомнил на всю жизнь. И говорит, а я ведь теперь детям своим так говорю. Укытучылар һәм остазлар кулында зур мөмкинлекләр бар. Алар алдында киләчәк. Елена Дроздова шулай дип саный. Голливуд актеры ни өчен рус телендә балалар җырларын ярата һәм 7нче сыйныф укучысы кешекләрне ничек коткарган? Булар турында тулырак минем хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Алдагы минутларда кызыклы тәнәфес, мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан мавыктыргыч яңалыклар турында рубрика. Сәлам дуслар, сез сагынып алган язгы каникуллар килеп җитте. Бу исә укудан бераз ял итү мөмкинлеге. Демәк, безнең сәхифәне карар өчен вакыт тагын да күбрәк. Чын коткаручы Казаннан 7нче сыйныф укучысы поезд вагонына бәйләнгән күчекләрне коткарды. Көн сайын Степан мәктәпкә тимер юл аша бара. Ул көнне иртән ул күчекләрнең тавышларын ишетеп, капчыкны күреп, ярдәмгә ташлана. Эчендә 2 эт баласы була. Бер дә уйламыйча, малай аларны өйләренә алып кайтып куя. Әнисенә шалтырата һәм бу хәлләр турында сөйли. Әнисе исә Степанны ачуланмый, киресенчә, батырлыгы өчен мактый һәм улы белән горурлануы хакында белдерә. Этләрне ошаталар, аларга вакытлыча өйдә ясап куялар. Афәрин, Степан. Соба районында зур ярыш. Анда Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында өстәл теннисы буенча 11нче шәхси команда бөтен Россия ярышларын ачу тантанасында катнашты. Ярышларда Россия Федерациясе президенты ярдәмчесе Игорь Левитин да булды. Ярышлар башланганчы Рөстәм Миңнеханов, Игорь Левитин һәм башка рәсми затлар Саба урта гомум белем бирү мәктәбендә дә булдылар. Кунаклар сыйныфларны, спорт залны һәм актлар залы, ашхана, җиһазландырылган информатика кабинетін карадылар. Шулай ук уку йортының расписаниесе белән дә танышып. Бу гомум белем бирү мәктәбе 2022 елда ачылган. Бүген анда 300-гә якын укучы белем ала. Бердә балаларга белем бирү буенча барлык шартлар да булдырылган. Үз үзеңнән көлә белсәң, бу зур байлык диләр. Сүз танылган йолдыз, киноактер Брэдли Купер хакында. Ул үзенә ошаган җырларны сайлый. Алар арасында фиксики, бәрәңге казырга яратмаган Антошка турында булган безнең җырлар да бар. Баксаң, артистның кызы нәкъ менә әлеге җырларны ярата икән һәм рәхәтләнеп тыңлый диләр. Самая красивая песня всех времен, по мнению Брэдли Купера, это... Бу атнага менә шулар, очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Сез шулай ук безнең социаль челтәрләрдә үзегезнең яңакларыгыз белән уртаклаша аласыз. Сезне көтеп калабыз.
Педагогның роле укуга тәре түгел, ишекләрне ачу дип әйткән Артур Шнабель, Австрия пианисты, композиторы. Укытучыларыгызга рәхмәтле булыгыз. Сау булыгыз.